Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшырыбызның иҗат төркеме һәм мин Эльза Әхмәҗанова шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга хәерле, матур көн теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген Умырзая көнен билгеләп үтәләр. 1984 елда Англиядә барлыкка килгән Умырзая көне традицион матур яз бәйрәменә әйләнде. Көннең максаты табигать бүләк иткән яз чәчәкләренә карата игътибарлы булу, аларны өзмәскә өндәү, киләчәк буыннар өчен матурлыкны саклап калу омтылышы. Тапшырубызны матбугат күзәтү рубрикасы белән дәвам итәбез. Сүзне мин Миңназыйм Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Матбугат күзәтүебезне дәвам итәбез. Бу юлы сүз журналлар турында булыр. Алар кулга ишесе бер юлы диярлек килеп кирде. Казан утларының апрель саны әлбәттә инде Тукайга багышланган шигырьләр белән ачыла. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкчелегендәге комиссия бүген Тукай без әйткәнчә хушыгына киткән милләтебезне уяту белән мәшгуль. Бу уңайдан журналның баш мөхәррире Марат әфәнде белән әңгәмә үткәргән. Казан утлары Рәдиф Сәгъди романынан үзек һәм ике бик кызыклы повесть бастырган. Без белгән сүз остасы Галим Фуат абый Галимуллинның мамыклы язу стиле шунда ук үзенә бетереп ала. Төркиядә яшәп иҗат итүче Айзирә Гәрәева Акчураның без белмәгән Истанбул татарлары турындагы әсәре исә бик гыйбрәтле һәм мәгълүматлы. Романнар, повестлар укырга вакыты булмаган яшьләргә бездә бер дигән идел журнал чыга. Татар яшьләр дөньясындагы барлык вакыйгаларында үзенә сыйдырырга тырышкан ул. Һәр язма азагында телефонга күчереп карый торган QR-кодлар булу бу басманы яшьләргә тагын да якынайтадыр дип уйларга кирәк. Яшьләр өчен бер дә искерми торган өйләнергәме, юкмы дигән сорауга да җавап эзләп караганнар журналда. Симбикәр журналы ул сорауны башкача итеп куя. Алига хатын кызлар ярашып яшәү хурлыкмы? Журнал хәбәрчесе бер төркем ир-атларны редакциянең түгәрәк өстәл артына җыеп, идеаль хатын-кызны ничек тәрбияләргә, ул нинди булганда тормыш җайлана дигән сорауларга җавап эзләгән. Журналның табыр хәбәрчесе Гөлнур Сафиуллина Балташтагы бер бик бәхетле гаиләнең матур тормыш итү серләре турында язып чыккан. Симбикәр журналы килгән идә бәйрәм рухы, татар тормышы кайнап торачагын мин сезгә ышандырып әйтә алам. Сыйфатлы матбугат укудан туктамасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исемлектә күрешик. Туры эфирда хәерле көн, Татарстан тапшыруы. Барыгызга да хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Студиябызның бүгенге кунагы айрым бер тәкъдим итүләргә мохтаҗ да түгел. Аның исемен әйтүгә күз алдына ачык йөзле, янып тора торган күзле, мөлаем елмаюлы ханым килеп баса. Театр сәхнәсендә 70-тән артык роль тудырган шәхес республикабызның абруйлы Габдулла Тукай исемендәге премияга кандидат итеп билгеләнде. Бүген ул студиябызның кунагы. Дания ханым Нурлы. Дания ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Бик шатбыз сезне бүген студиябыз кунагы булып күрергә. Рәхмәт. Без сезне сәхнәдә күреп сокланабыз, Дания ханым. Ә сез үзегезне матур дип санамыйсыз икән. Ә сезнең күзлектән чыгып матур кеше ул нинди була? Кешенең инде эчке дөньясы матур булырга тиеш дип уйлыйм мин. Кешенең шулай эчке дөньясы матур булып, ул һәр вакытта кешеләргә ягымлы булып, ниндидер җылылык, җылы булуың белән кешене тартып торырга мөмкин. Билгеле инде тышкы кыяфәт инде кирәк инде ул әзгенә актриса кешеләргә. Булганына шөкер. Сез субханалла бик матур. Театр училищесына сез 2 тапкыр кирип карагансыз. Берсендә баргач сезне алмаганнар. Үз әле сеңлем дип сезне прозатовый исәнбәт кире кайтарып җибәргән. Шулай. Ә икенче елга инде килгәч, ул сезнең укытучыгыз булып чыккан. Шулай, бик дөрес, бик дөрес. Мин 8нче сыйныфны укып бетергәннән соң игъланны күрдем дә инде килдем. Сынау бирергә, театр училищесына мин ни өчен килдем? Чөнки мин биергә ярата идем, кичкенәдән үк. Бик күп мәдәният йортларында бию түгәрәкләренә йөрдем. Менә шушы бию белән шөгыльләнгәч инде мин театр училищесына кирергә исәп иттем. Билгеле, ул елны мине алмадылар. Мин инде рус мәктәбендә укыйдым. Юнләп инде сөйли белмәгәнмендер инде, шигырьләрне дә югыйсә татарча әйбәт сөйләшә идем. Менә шулай анда секретарь ханым чыкты да укый башлады, көннәрне
кабул иткәннәрен. Мин юк, мин шундан җылый башладым инде. Бер үзем калдым ишек төбендә, җылап бер заманы озын гына абый чыкты да, абый, мәйтәм, нишләп мине алмадыгыз дип, аңа җылый башлады. Ул миңа инде башымдан сыйпап, менә үсеп кил әле, икенче вакыт алырбыз диде. Ярый, 9-нчы сыйныфка кердем инде. Минем бәхеткә булгандыр инде, яңадан кабул итү булды театр училищесына. Мин яңадан килдем инде. Шулай чәчләремне кистем, матур күлмәкләр киеп, инде үсеп килгән кебек булдым инде. Бу җәй көн иде. Яңадан сынау бирдек. Инде ул вакытта Шираздан Сырымсаков иде комиссияда, хәтерлим. Асия Хайруллина. Теге озын абый юк иде. Менә шундан инде сынауларны биргәннән соң минем бәхетем ачылды дияргә була. Мине кабул иттеләр. Шуннан менә сентябрь айы килеп җитте. Театр училищесына укырга килдек, барыбыз да җыелдык. Бер заманны теге озын абый кирип килә. Мин аның янына бардым да, абый, менә үткән ел алмаган идегез, быел менә мин кирдем. Шуннан таныштык инде, ул прозат исәнбәт булып чыкты. Менә шулай иттереп, 4 ел укып бетергәннән соң инде менә шуннан бирле 66-нчы елдан бирле мин Галиәскәр Камал театрының сәхнәсендә хезмәт итәм. Студент чакларда ук сез бит инде ул сәхнәдә чыгыш ясагансыз, шәфәк ролен уйнагансыз. Һәм мин булай дип укыган идем, Дания ханым. Күп кенә өлкән артистлар ничектер начар мөнәсәбәттә булганнар моңа. Чөнки әле студент кына, әле укый гына, бу актриса да түгел, ни өчен аңа шулай роль тапшырганнар дип. Сез бу турыда белеп ишеткән идегезме? Юк, бер нәрсә дә белмәдем бу турыда. Ул вакытта әле 18 яшьлек, мин 2нче курста гына укыйм. Бу кыш көне иде. Алдагы курсларны, анда ул курсларда 3нче курста инде Наил Аюпов, Халим Җәлалов, алар укыйлар иде. Аларның курсын Шираздан Сырымсаков җитәкчелек итте. Шул елларда театрның баш режиссеры булып Шираздан Сырымсаков булган. Мин бит ул вакытта белмим, әле артистларны да күрмәгән. Ул шул башкорт драматургы Мостай Каримның Ай тотылган төндә спектаклен укыя башлаган. Шуннан мине чакырып алды да үз янына. Сеңлем ди, менә мин карап йөрим, мин сиңа бер роль тәкъдим итәм әле диде. Мин билгеле куркып та киттем инде әле ул вакытта. Рольләр түгел, бернәрсә дә хыялга килмәгән. Шуннан миңа театрга кил, шунда күрешербез дип, миңа башта ул Зөбәрҗәт ролен бирде. Ул рольне Наилә Гараева да уйный иде. Мин репетициялар ясый башладым, инде минем гәүдәм олырак булгандыр инде, мин буйлырак, яшь булсам да Наилә Гараева ул бит шундый кечерәк буйлы, миниатюрный гына. Шуна репетициялар ясый, миңа Шираздан абый әйтә бер көнне, юк ди, мин сине шәфәктә күрәм ди. Бу Зөбәрҗәтне уйнамыйсың ди. Шуны бу шәфәк ролен бирде. Яңадан мин шәфәк ролен өйрәнә башладым инде. Менә шулай иттереп репетицияларга да йөрдем, дәрескә дә барам. Шулай спектакльне чыгардык. Премьералар булды. Хәтерлим, бик күп язучылар килгән иде. Мостаяга үзе дә килгән иде премьерага. Менә уйнадым, ондагы актерлар минем өчен икенче дөнья ачылган кебек булды инде. Анда әйтеп бетергесез инде, мин хәзер Шәүкәт абыйны хәтерлим инде ул вакытта. Шәүкәт абый, Галия Булатова, Бектемиров, Галия Булатова, Ирек Бахманов, Наил Дунаев, менә шуларны хәтерлим, бергә уйнадык. Менә шулай инде башка курсларны укып бетердем, 4нче курска җиттек, дипломный спектакль уйнадык. Шундан мине менә кызлардан бер үземне генә калдырдылар театрда. Билгеле, бу зур бәхет булгандыр инде ул вакытта.
әле уйламыйсың, кайсы театр сорый, нинди язмыш мине көтә, белмисең әле ул вакытта. 20 яшь миңа. Менә шулай иттереп, мин укып бетергәннән соң инде театрга эшли башладым. Ул 66 ел, 1966 ел. Инде ул елны театрның җитәкчелеге итә иде Марсель Хакимович Салимҗанов. Әйе, ул беренче ролем артистка буларак минем Нәкый агай Исәнбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклендә Айсылу ролен тапшырдылар. Менә шулай итеп эш башланды. Марсель абыйның әтисе, Марсель Салимҗановның әтисе Хаким абый, сезнең көлүегезне дә ишетеп, сәхнә артына кереп әйткән булган. Сиңа Дания бер көлгәнең өчен дә исем звание биргә була дип. Хәтерлисезме бу эшне? Әйе, Хаким абый шулай дигән иде. Ул спектакль банкрот. Банкротта мин бер эпизод уйнадым. Шундый бик характерный бер ханымны. Анда шундый көр тавыш белән көлеп, бик ашык иде инде ул роль, шундый кадәр күңелле иттереп уйнап бетергәннән соң Хаким абый керде. Булдырдың, көлеп тә карадың инде. Бу көлүең өчен сиңа звание бирергә кирәк дигән иде. Әле ул вакытта бернинди звание турында уйламыйсың да инде. Әйе, менә бүгенге көндә абруйлы исемнәрегез күп. Шушы көннәрдә Габдулла Тукай премиясына кандидат итеп тәкъдим ителде сезне, Дания ханым. Менә бу яңалыкны ничек кабул иттегез? Бу яңалыкта миңа яңалык булды. Әйе, мин андый шөһрәтләргә алай иттереп табына торган кеше түгел. Минем өчен сәхнәдәге хезмәт иң беренче урында. Миңа шулай шалтыраттылар да, бик аптырашта калдым, гаҗәпләндем дә, сөйнергә дә белмим, шатланырга да белмим инде. Мин билгеле ярый рәхмәт дидем инде ул кешеләргә. Бик шатмын мондый сүзне ишетү дидем. Менә шулай иттереп Үзенә күрә премия биргән күктә булды инде. Бу шулай бит сезне тәкъдим итү булып чыккан инде. Билгеле, үзебезнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай исеменә премияга тәкъдим итү, ул билгеле минем үзем өчен бик зур бәя, бик зур горурлык бәя. Һәм шушы исемгә тәкъдим иткән кешеләргә мин шиксез рәхмәтлемен. Бик рәхмәтлемен. Менә алган сыман тыелды инде. Амин, шулай булсын. Шулай булсын, шулай булсын. Теләп калабыз сезгә чын күңелдән. 70-тән артык роль сезнең копилкагызда дип әйтим инде, шулаймы? Дөресме бу? Булгандыр инде. Ел сайын димәк сез роль нинди булса премьерда чыгышмадым бердә. Эпизод булса да уйнадым инде. Һәм һәрбер рольгә булай дип укыган идем, сез ниндидер үзегезнең төсегезне кертергә тырышасыз дип, тормыштан ниндидер илгеләр эзләргә тырышасыз дип. Бик дөрес, бик дөрес. Һәрбер, монда инде артистка буларак билгеле өстисең, монда режиссерның эше бик күп. Һәрбер артистка, һәрбер образга ул үзенең, без инде урысча әйтмәшлек, краскаларын, задачаларын бирә. Билгеле, шуннан карап инде шул задачалардан соң артист кеше үзенең булган ниләрен, төсмерләрен бирә башлый образга. Билгеле җиңел эш түгел инде ул, булгач, әзер булгач карау гына җиңел. Кырыйдан карара. Эшләргә кирәк. Без бит һәрбер спектакльне 3 ай эшлибез, 2 ай эшлибез. Ул җиңелдән түгел, көн сайын репетиция. Менә аның нәтиҗәсе инде шул премьерада була инде. Рольләрегез арасында Мөхлисә Буби роле дә бар. Бу безнең таныган шәхесебез, безнең шундый алдынгы хатын кызыбыз, мөгаллимәбез. Аның бик матур, бик мәгънәле монологы бар. Аны шушы төрмәдә атып үтерер алдыннан киләсе буыннарга, балаларына, телебезне, милләтебез турында, тарихыбызны саклау турында шундый матур бер монологы бар. Әгәр дә мөмкин булса, шуны укып китсәгез, тамашачыларыбызга да бик күңелле булыр иде бу. Рәхмәт. Менә билгеле андый рольләр уйнау, ул актер кеше өчен бик сирәк була. Менә миңа шундый бәхет
булды шундый безнең халкыбызның горурлыгы булган шундый зур шәхесне сәхнәдә җанландыру. Билгеле андый шәхесләрне сәхнәдә күбрәк җанландырырга кирәк. Чөнки безнең шундый горур шәхесләребез безнең бик күп. Менә миңа татыды Мәхлисә Бубины сәхнәдә уйнау гына түгел, яшәү. Чөнки ул булган кеше, шәхес, тормышта яшәгән кеше. Аның авторы безнең язучы драматург Ркаил Зайдулла, режиссеры шулай ук язучы драматург Илгиз Зәйниев. Мин аларга чиксез рәхмәтлемен. Миңа шундый зур роль тәкъдим иткәннәре өчен. Хәзер ул аны бик кыйныйлар, газаплыйлар төрмәдә. Ләкин ул үзенең дөрестлеге белән бара. Шул хәлсез, кыйналган хәлдә камерада аның күз алдына үзе укыткан балалары килә. Шул балаларга ул үзенең соңгы сүзләрен әйтеп калдыра. Балалар, мин сезгә бүген соңгы дәресемне бирәм. Бу фани дөньяда минем ризыгым калмады. Алар безнең белемле, зыялы булуыбызны теләмиләр. Белемле кеше үз кадерен белә, ә үз кадерен белгән кеше бер кайчан да кол булмый. Иң әүвәл кеше үз телен яхшы белергә тиеш. Теле барының иле бар. Иң мөһиме мин сезгә дини белем, дини тәрбия бирдем. Шуны бер кайчан да онытмагыз. Хатын кызларыбыз татар җанлы булсалар, милләтебез бер кайчан да югалмас. Иншалла. Рәхмәт. Ой, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Бүгенге көнегезне безнең белән килеп башлаганыгыз өчен аерым бер рәхмәт. Рәхмәт. Безгә дә сезнең кебек шулай матур итеп сөйләшергә өйрәнәсе иде. Дөнья ханым. Чакыругыз өчен рәхмәт. Исән булыгыз, очрашып торгайбыз Амин, үзебезгә. амин. Сездән яңа матур рольләр көтәбез. Рәхмәт. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.